Кышчылык Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгының иң үсеш алган тармакларының берсе. Кыш ите йомырка белән үзебез республикадан тыш башка регионнарында тәэмин итү игәрлегебез бар. Шулай ук коз, күркәләр үрчетү күрсәткечләре дә үсештә. 50 еллык тарихы булган Лаеш кышчылык фабрикасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Кышчылык фабрикасының төзелеп, аяққа басып киткән чакларын әнә шушы һәйкәл генә искәртеп тора. Биредә хәзер барысы да заманча, биналар да яңартылган, мактау тактасында да башка фамилияләр. Шушы урында кайчан гына баш зоотехник Әлхәт Вәлиев фотосурәте иде. 45 ел узып киткәнен сизми дә калдым ди хезмәт ветераным. Мен монда килдем баштан старший зоотехник. Әле бөтен залларда да кыш юк иде. Кыш 3-4 ай эчендә тулды. И фабрика bütün мощностька эшли башлады. Вот 75 елны. Баш зоотехникның эше кышларга ризык рационы әзерләү белән бәйле. Әйтәсе генә ансат, әмма гамәлдә ул бик катлаулы хезмәт. Әмма ул чорда барысы да диярлек кул белән башкарылганга, беркемгә дә эш җиңел бирелмәгән. Хәтта тартмаларга да йомычка һәм сүз катнашмасы җәеп үзебез тутыра идек дип искә ала ул чорны хәтерләгән буын. На птицефабрику я пришла в 95 году. Мин эшкә 1995 елны килдем. Сортларга айыру машинасы агач, тартмаларга тутырабыз. Кул белән аннары аларны төяп, арба белән складка илтә идек. Упаковывали в коробки и возили на эти склад. Алтын бәясенә төшәрлек кебек тоелса да, бер җайга салынгач, еллык йомырка җитештерү 60 миллион дәнәгә кадәр үсә. Профсоюз оешмасы тарафыннан фабрикада эшләүчеләргә игътибар арта. Фатир, ял итү юлламалары бирелә. Ел сайын коллектив белән әтәч көнен, ягъни кышчылык бәйрәмен үткәрү традициягә керә. 2017 елда кышчылык фабрикасының яңа тарихы языла башлый. Аңа шушы төбәктә туган мәшһүр шәхес Державин исеме бирелә. Фабрикада эшләүчеләр бу исемгә тап төшермәскә тырыша. Җитәкчелек тә хезмәткәрләр өчен уңай шартлар тудыра. Ашату бездә бар, столовый эшләй. Һәрбер хезмәткәр кереп бесплатно ашый ала. Бик тәмле пешерәләр. Кайнар ризык, мондай сулар сатып алып та була, мороженелар да алып киләләр. Рәхәт. Кибеттә инде юн бәягә юнрәк 20% мәсәлән эшләүчеләргә файдалы күкәй сатып алып була. 20%ка юнрәк күкәй сатып алып була. Ит. Лаеш кышчылык фабрикасы Татарстанга кирәкле йомырканың 25%-ын җитештерә. Елына 170 миллион йомырка. Продукцияның сифаты транспортер лентасы буенча барганда зыян күрер дип борчыласы юк. Сортларга бүлү машинасы автомат рәвештә үлчәп чыгара, эшкәртә һәм йомырканы төрә. Ел сайын фабрика яңа максатлар куя. Шибиләрне бер тәүлектән алып 120 көнгә кадәр үстерү өчен 2 корпус эшли. Шушы арада тагын берне ачу күздә тотыла. Шулай ук сугым цехын эшкәртеп җибәрүгә ихтыяҗ зур. Киләчәктә фабрика эшчеләре тәкъдиме белән онытылып барган әтәч көнен бәйрәм итү традициясендә яңартырга җыеналар. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Лаеш районыннан.